Assalamu alaikum muhterem milleteşler. Siz Tataristan Яңа Гасыр kanalını карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Театр елы төгәлләнде һәм без аңа нәтиҗәләр дә ясап өлгердек. Шул уңайдан студиябезнең бүгенге кунагы режиссер һәм драматург Илгиз Зәйниев. Илгиз Газинур улы Зәйниев 1987 елда Татарстанның Аксубай районы Карасу авылында туган. Театр актеры һәм режиссерлык белгечлеге буенча Казан дәүләт мәдәният институты карамагындагы театр институтын тәмамлый. 2008 елдан Галиәскәр Камал театрына актер буларак кабул ителә. Режиссер сыйфатында төрле театрлардагы куелышлары оригиналлыгы, эзләнүчән характеры белән аерылып тора. Драматург буларак аның 30лап пьесалары Татарстан, Башкортстан, Оренбург, Мари иле, Казакстан театрларында куелып килә. Илгиз Зәйниев язучылар һәм театр әһелләре берлеге әгъзасы. Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты 2019 елның декабрендә аңа Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелде. Илгиз, хәерле көн, исәмсез. Иң беренче әлбәттә инде балачактан башлыйбыз, Илгиз. Менә сезнең драматургиягә, гомумән сәхнә дөньясына килүегез ничегрәк башланды? Ул яшьтән үк катнашу белән бәйледер инде шушы театр куелышларында, име? Мәктәптә? Шулай инде билгеле, мәктәп башында хәл итә. Мәктәптә бөтен мин җырлап җирдем башта 10 ел буена. Бөтен куелган спектакльләрдә катнашып, яңа еллар, бөтен бәйрәмнәрдә инде башында да катнашып җиреп, шулай ничектер әкрен генә театр дөньясына килдем дип әйтергә кирәк, гашык булып. Мәдәният институтында сез укыган җирдә ул карашлар ниндидер бер форма алгандыр дип уйлыйм, театр юнәлешенә бөрелгәндер. Мин мәктәптә укый яза да башладым. Шуннан соң инде аны Туфан абыйның кайсыдыр язучының әйткән сүзе бар, бөтен татар драматургы да ул артистлар дип. Шуңа күрә драматургияны аңлар өчен артист профессиясын алырга кирәк дигәннән соң мин шулай ук артист юлын сайларга булдым һәм инде артистлыкка килеп, театрда, Камал театрында укып, шуны бергә язучылыкны да, артистлыкны да бергә алып барып, соңрак инде режиссурада өстәлеп, шулай ничектер барса килеп чыкты. Бер юлы. Устазларыгыз дип кемне атар идегез? Безне Фәрит Рафкач Бекшентаев укытты, Радик Бариев, Камал театры артисты, һәм Әтнә театрының баш режиссеры хәзер, ул вакытта Камал театры режиссеры иде Рамил Фазлыев. Безнең эш педагогыбыз, эш хәлфәбез. Аларның минем уйлавымча һәр берсе үзенчәрәк укытса да, төп максат инде ул сәнгатьне ярату һәм Станиславский системасына төшендерү булгандыр дип беләм. Әлбәттә, гомумән сәнгать дисциплиналарында нинди генә булмасын, әдәбият, сәнгать монда инде укытып өйрәтеп булмыйдыр. Өйрәнергә өйрәтеп буладыр, мөгаен. Шуның белән ничектер инде зәвык тудыру, беренче максат ул зәвык тудыру. Шуннан барса да китә. Иң мөһиме миңа калса шул булды безнең укытуда. Калганы инде билгеле, ул бөтен җирдә дә аны өйрәтәләр, ул Станиславский, Михаил Чехов һәм башкалар. Менә сез студент чакта ук сезнең мәхәббәт турында сөйләшик дигән әсәрегез Галиәскәр Камал театрында куелды һәм бөтен дөнья шаккатып, шаулап, менә моны язган кеше әле үзе дә студент кына бит дип, шундый тирән фикерле әсәр булуына шаккаталар иде. Менә бу ничек килеп чыкты? Димәк, сез язудан туктамагансыз инде, мәктәптән үк язам дидегез бит. Мин мәктәптә инде яза башлаган идем. Мәктәпне бетергәндә мин 4-5 пьесам бар. Аннан соң театрга укырга килгәч билгеле, мин тагы да күбрәк яза башладым. Фәрит миннән көлә инде, 2 атна саен бер пьеса яза дип. Мин кичләрен кайткачтан төнлә белән бөтенсе йоклаганда утырайм да язайм. Һәм башта мин 9 пьеса яздым, аннан соң 10-сын яздым да, шуны Фәрит Рафкач ул вакытта Нур театры өчен җыелган махсус курс бар, шулар белән Нур театрына барып куйды аны. Ул минем 10-нчы пьесам иде, ул Туйган ишәкең кала дип атала иде ул пьеса, яшьләр өчен комедия. Аннан соң Фәрит абый аны Ринат Мирзахасанович Аюповка тәкъдим иткән, аны көз көне тагын куйдылар монда яшьләр театрында. Шуннан соң җәй көне май айында, 14 майда мәхәббәт турында сөйләшик пьеса, бу инде минем 15-нче пьеса иде. Ул куелды.
Шуннан соң әкрен-әкрен генә башка пьесалар язылып, шулай куела башлады. Менә мәхәббәт турында сөйләшик, бик тә бик тавтология килеп чыга инде, мәхәббәт турында сөйләшик. Менә ул әсәр, аның прообразлары бармы, тормыштан алынган, ул бик кызык материал бит. Мин ул әсәргә кадәр күбрәк Туфан абый ничектер бер әйткән иде, Туфан абый, һәр кеше үзе белгәнне язарга тиеш дип, ничектер үзенең яшьтәшләре турында дигән күбрәк шулай дигән. Мин шул ай сайын Фәртауга алып киләм, тегендә яшьләр катнашаларны ачып карый да ул теге, анда гел яшьләр бер туктаусанда 10 кеше, 15 кеше. Ул инде туйгандыр, күрәмсең, мин инде анда 10 пьеса шундый алып килгәчтен, илгиз, моны кайсы театрда куйдыртмакчы буласың ди, кайсы театрда 15-20 яшь кеше барсың ди. Мин Туфан абый бит шулай дип әйткән. Туфан абый әйткәндер дә бит, куярга кирәк ди. Ничек шулай әйттем, ярар, алайса шулай дип. Аның минем туганнарым белән бәйле ул бераз, алар шулай тәрбиягә 2 картны алганнар. Шулар, мин ул картларны күрдем дә бугайры. Шуннан чыгып, ништер бу әсәр туды, тормыштан туган әсәр шулай. Бик кызык. Инде менә хәзер сез яңа вазифада Әкият Курчак театрының баш режиссеры. Курчак дөньясы менә ничегрәк соң? Курчак дөньясы ул шулай кызык килеп чыкты. Мин әз генә инде авантюрист кебегрәк димсең, ништер мен теге яңалыкка гел Омтылып яшим, ништер курыкмыйм димсең, мәсәр. Курыкта инде ул, ләкин аның кызык булуы күбрәк. Шулай мин Чаллыда спектакль куйганнан соң, Чаллы театрында, драма театрында, Чаллы театрының Курчак театры директоры аны караган да шул спектакльне. Илгизне безгә чакырабыз дип, спектакль куярга мени чакырдылар Чаллы Курчак театрына. Мин аларга инде аңлатып карадым, әйтәм, мин гомердә дә Курчак театрын белмим, әйтәм, куйганым да юк, ничек эшләнсен дип. Беләсең, синең спектакльнән күренә, син аны аңлыйсың ди. Шуннан чакырдылар да, мин анда саксык спектакль куйдым. Курчак театрында, дөрестән дә миңа ашап китте. Аннан соң мин барып тагын бер спектакль куйдым аларда, Горе Богатырь Касаметович дигән. Шуннан соң инде күрәмсең, ништер Курчак театрында әзрәк үзгәрешләр булырга тиеш булгачтын, кемне куярга дигән сорау тугачтын, татарчада, русчада белү кирәк, ике телдәге труппа. Шулай Курчак театрында эшләп барган кеше кирәк, монда инде кандидатуралар күп булмагандыр дип уйлыйм. Кемне куябыз, Илгизне куябыз. Шуның белән миңа тәкъдим ясадылар да, мин инде һәр вакыттагыча үземнең кызыксынуым белән килдем театрга һәм бер генә дә кызганмыйм килүемә, чөнки дөрестән дә бу гаҗәеп дөнья, Курчак театры дөньясы. Монда мөмкинлекләр тапкырлана дип әйтергә кирәк, тагы да арта. Ниндидер кешенең физик мөмкинлекләре шикле булса, Курчакның физик мөмкинлекләре шикле түгел. Һәм инде монда безгә ниндидер иҗат мәйданы ачыла, яңа киңлекләр ачыла. Шуңа күрә Курчак театры ул аерым дөнья, аерым кызыклы дөнья. Менә алга таба Курчак театрында ниләр планлаштырасыз? Алга таба Курчак театрында бүгенге көндә безнең театрыбызның режиссеры Рафаэль Таһиров ул бик ватан сугышына багышланган спектакль менә әзерли башлады һәм инде ул март аенда чыгарга тиеш. Бу бик җитди әсәр, бу бик ватан сугышында катнашып гарип калган солдатлар һәм аларның шуннан соң булган язмышлары турында спектакль. Өлкәннәр өчен һәм чыгарылыш сыйныф балалары һәм өлкәннәр өчен дип әйтергә кирәк. Бу инде җиңүнең бәясен хәтерләү өчен кирәк дип саныйм бу спектакльне. Чөнки хәзерге машиналарга ябыштырган наклейкалардан да күренә, әз генә җиңелчә карыйлар яшьләр бу темага. Каватлый алабыз дип, анда тагын нәрсә, бу каватлаулар кирәк минемчә. Шул каватлаулар булмасын өчен без аның бәясен белеп торырга тиеш. Шул спектакль шуннан соң тагын иң бәләкәй спектакльләр өчен хәерле иртә дигән, балалар өчен хәерле иртә дигән спектакль булачак. Мин дә үзем дә уйлап йөрим, бу татар классикасыннан нидер әсәр булачак, шулай өлкәннәр өчен. Без бу сезонда Әлфия спектаклен чыгардык, Әлфия Авзаловага багышланган. Шулай ук Диснейның Тылсымлы төшләре дигән рус телендә ул спектакль чыкты. Шулай ук Маугли булачак. Планнарыбыз күп барсында
барып карый танышырбыз, әйме. Менә мондый театрда да бит инде, Зурлар театрында да дип әйтикме, куелышларыгыз булып тора. Мәсәлән, тапшырылмаган хатларны карадык. Миркәй белән Айсылу бара. Күптән түгел генә 3 аршын җирне куйдыгыз. Халык бит инде төрлечә фикерле, тәнкыйтьчеләр бар, галимнәр бар, әйме, үзегезнең коллегаларыгыз бар. Гел мактап кына тормыйлар, менә Илгиз яңа шедевр ясады дип төрлечә әйтәләр. Минем уйлавымча, сез тәнкыйтьне җиңел кабул итәсез кебек. Сиңа авыр сүз әйткән сайын син егылып ятып, үлә башласаң, еласаң, һәм инде көчсезләнсәң, миңа калса ул беркая да барып булмый аның белән. Инде җегетләрчә эшләгәнсең икән, җавап тота белергә дә кирәк миңа калса. Мин бер генә җавабым бар моңа. Мин һәр вакытта хәлемнән килгәнчә билгеле бер шартларда, билгеле бер вакытта бу спектакль чыккан арада мин хәлемнән килгәнчә барысын да эшлим. Шуннан да әйбәтрәк мин ул вакытта шул җирдә эшли алмас идем. Ул спектакль әйбәт чыгарга мөмкин. Әзрәк хилафлыклар белән чыгарга мөмкин. Ләкин мин үземнең хәлемнән килгән барында эшлим. Бу бердән-бер минем аклануым дип әйтергә кирәк. Менә хәзерге вакытта яшьләр театрында да сизелә инде ул, башка театрларда ниндидер экспериментлар, яңалыклар эзләү, әйме, ниндидер авангардлыкка тартылу, шушындай әйберләр бар. Бу заманат таләбеме? Бу эзләнүдән килеп чыга микән? Нәрсәдән килеп? Мен калса театр ул һәр вакыт шулай эзләнүләрдән торган инде. Без әз генә бүгенге көн белән яшәп театрның үткәнен онытабыз мен калса. Анда 90-нчы елларны карасаң, анда нәрсә генә куймаганнар. Шул 80-нчы елларда, 30-нчы елларда да тракторлар белән бәйле. Анда беренче татар театры 2 ел булганнан соң инде Чеховны куя башлаган. Тәрҗемә әсәрләр безгә кирәк түгел дибез. Ул сәяр труппасы куя башлаган Чеховны. Һәм совет заманында беркайчан да репертуардан төшмәгән. Шекспир, Островский, бигрәк тә инде Марселовны яраткан. Һәм шулай ук совет чоры авторлары һәр вакыт тәрҗемә ителеп куелган. Бу һәм экспериментлар, төрле яңа алымнар, ул безнең театр шулардан тора. Театр һәр вакытта үзенең замана таләпләренә карап, үзенең театраль телен эзләргә тиеш. Театр алымнарын бүгенге тамашачыга аңлашыла торган, бүгенге тамашачының күңеленә тия торган алымнар эзләргә тиеш. Һәм бу миңа калса кирәк әйбер. Театр үлмәсен өчен, театр яшәсен өчен. Менә театр елын уздырдык, нәтиҗәләр ясадык. Ниндидер бер изе, ниндидер бер әсәре сизелдеме аның үтеп китүендә сезнең өчен? Аны без менә башка тапшыруда булганда Илмир Низамов бик әйбәт әйтте. Без быел орлыклар чәчтек, аның җимешләре әле киләчәктә булыр дип. Ул инде бүген көндә генә без аның әле бу театр елында нәрсәләр эшләнгәнен бәяләп бетерә алмаячакбыз. Чөнки кайбер әйберләр шул театр елында эшләнгән эшләрнең мәсәлән нәтиҗәләре, анда Түбән Камада театры ачылды мәсәлән. Аның бит без бинасын гына күрдек, анда яңа спектакльләрен күрмәдек. Без киләчәктә менә бу елдан башлап анда яңа матур спектакльләр күрәчәкбез, Алла теләсә, шул җимешләрен татып караячакбыз шул эшләрнең. Һәм башка җирдә шулай башкаларында да билгеле театр елы булгачтан безгә игътибар күбрәк булды театрларга. Кемгәдер яхшы булгандыр, кемгәдер начар булгандыр бәлки. Ләкин инде үзгәрешләр сизелде. Biz үзебез аны бәлки сизеп бетермибез, чөнки безнең һәрбер елыбыз театр елы, һәрбер көнебез театр көне. Шуның белән безгә аерма, без барыбер шул иртән торабыз да театрга барабыз, кич белән кайтабыз да театр турында уйлыйбыз. Хәтта йоклап киткәндә. Әйе, хәтта төшкә дә шул артистлар керә. Менә Курчак театрында Әлфия дигән куелыш булды. Халык арасында бик зур фикерләр кузгатты. Минем ишетеп белүемчә, кызганычка каршы әле барып карый алмадым. Гел җырлардан тора дип әйтәләр. Менә ничек алып барыла анда лейтмотив төп әсәр? Менә җырлардан гына булгач бит инде ниндидер бер үзәк багана булырга тиеш. Монда Кызыл җеп дип әйтимбез. Әйе, бу Әлфия спектакле безнең бөек җырчыбыз Әлфия Авзаловага багышланган һәм аның тормыш юлына, аның иҗатына нигезләнеп эшләнде ул спектакль. Без анда билгеле инде биографик төгәллекләргә аның кадәр үк бирелмәдегез. Дәгъва кылмыйбыз дип әйтергә кирәк. Кайбер җирләрдә без әзрәк сәнгати үзгәрешләр керткәнбездер. Әмма монда Әлфия апаның 96-нчы елда авырып яткан вакыты, ул бик авыр операция кичергән һәм шул авыру белән көрәшү көнендә
ул менә үзенең үткәннәрен искә төшерә. Аның төп нигезе, төп структурасының нәрсәгә таянып тора ул спектакль, ул шул вакыйга, бер зур вакыйга, һәм ул менә хастаханәдә ул үзенең үткәннәрен искә төшерә. Һәм мин монда аның формасын озак эзләдем формасын, ләкин ничектер Әлфия апа өчен сүзләр язасы килмәде. Ничек аның авызы белән нәрсәдер минем белән таныш түгел, минем белән аралашканым юк. Минем сөйләшү тембрында белмим, сөйләшү мелодикасында белмим, әйе. Ул телевизордан карап кына билгеле, телевизорда кеше барыбер башка төрлерәк була. Ул сәхнәдән кебек була. Тормышта ул гади Әлфия апа ничек булган, мин әйтә алмыйм. Шуңа күрә аның авызыннан сүзләр әйттерәсе килмәде. Аннан соң әле аны кем аны уйныячак, кем аның тавышы белән сөйли алачак, анысы да бар. Шуңа күрә без инде аның җырларына мөрәҗәгать иттек. Ул үзе турында, үзе җырласын дип. Һәм аның күпчелек җырлары, кайбер җырларны анда спектакльдә ул сәхнәдән җырлаган кебек җырлый, кайбер җырлар, мәсәлән, ул аны безнең спектакльдә җырламый, уларның башында әйләнгән кебек, аның хәзерге халәтенә, шул биографик вакыйганың халәтенә туры килә. Һәм шуның белән уларның атмосферасын тудыра дип әйтергә кирәк. Татар тотып барамыйча ышанмый, әйдәгез без менә шул спектакльдән бер язма карабыз. Qarasam da qarab toymayım, İdil boyu kayınlarına, Halar jitekleşip yalan ayak, Şıgat üstü İdil yarına. Min yaratam sizni kardeşlerine, Hürmet etken kibik yaratam. Çeşekler gibi kar yağar, hatırladı yemelim ay kişim, şumur çeşek atkan tuğayda, yürgen idi ki kavnur kişi. Инде менә җөкнедә карап киттек. 3 аршын җир спектакле Аяз Гыйләҗев әсәре буенча ул Кәрим Тинчурин театрында куелды сезнең тарафтан. Менә кайсы яктан сез әсәрне ачарга тырыштыгыз? Чөнки Аяз абыйның дөньясы һәм бигрәк тә 3 аршын җир ул бит төпсез океан кебек, минем уйлавымча. Әлбәттә, Аяз Гыйләҗев инде ул безнең татар әдәбиятының төп баганаларының берсе дип әйтергә кирәк. Һәм ул бик күп куелган әсәр, Аяз абыйның иң күп куелган әсәридер. Ул башка телләрдә дә, Чаллыда да куелды. Чаллыда да, Камалда да, Минзәләдә дә, Актанышта да куелган ул. Һәм башка телләргә тәрҗемә ителеп тә байтак куелган. Һәм мин аны Аяз абыйның пьесаларыннан бу иң яраткан пьесам, мин аны инде күптән куясы килеп хыялланып йөргән идем. Һәм монда билгеле театр турында сүз барганда аңларга кирәк, менә театр һәр вакытта кайбер кешеләр менә спектакль чыкканнан соң әйтә башлар. Ул әсәр бит менә бу әйбер турында. Нишләп аны шуны күрмиләрме дип. Миңа калса булай әйткәндә иң гади әйберләрне әйтәр. Бу әсәрнең ул әйбер турында икәнен аны бөтен кеше белә мәктәптән үк. Һәм ул кызык түгел. Аны китапны алып өйдә дә укырга була һәм шул мәгънәләрне аннан табып танышырга мөмкин. Аның өчен театрга барып йөрергә түгел. Театр һәр вакытта да ниндидер бик таныш әсәрне кире ягыннан, ниндидер башка көтелмәгән яктан ачып бирә алырга тиеш. Шуның белән инде авторның тирәнлеге ачыла да минемчә. Чөнки шул ук бер үк сүзләр бу турыда да булырга мөмкин икән, бу турыда да булырга мөмкин. Монда инде ниндидер сихер бар, бу авторның тирәнлеген күрсәтә торган. Сез әйткән океан, миңа калса ул менә шул. Һәм билгеле, мин монда бу әсәрне Тинчурин театрында куйганда, ниндидер туган якны сагыну, ниндидер җир су турында гына аны кую, ул артык бер катлылык булыр иде. Һәм Мирвәли турында гына кую да бу артык бер катлылык булыр иде. Һәм миңа кызык булды монда, әле моңарчы миңа калса игътибар ителмәгән Шәмсигаян
образы Шәмсіғаян хатыны нишләп соң ул нишләп ул кайтмакчы була, нишләп ул алып кайтмакчы була, аның шул кадәр кайтасы киләме Кара Чурага яки Мирвәлине карасаң, менә авылдан киткәннән соң ул нәрсә эшли? Аның анда бернинди вакыйгасы да юк, бернинди егетлеге дә юк дип әйтергә. Тегермәндә эшли дә. Ул тегермәндә эшли, анда салып кайта да хатынын нишләптер җәберли. Гомер буена 20 ел буена, анда 40 елмы ул хатынын җәберләп яши, нишләптер? Нишләп шул кадәр яраткан, инде сабан туйлар вакытында аттан Мәкәрҗәдән ярминкәдән качып кайтып, атасына каршы килеп, шул кызга өйләнеп, шул кадәр яраткан кешесен ул хәзер шул кадәр җәберли. Миңа менә шул сораулар кызык булды. Һәм мин үзем өчен аларга җавап таптым дип әйтергә кирәк. Хәзер инде ул җавапларны сөйләп утырасым килми, чөнки бу инде спектакльне караган кешеләргә карасыннар һәм шул җавапларга шулай сорауларга җавап таба алсыннар иде кебек. Иншалла шулай булыр. Инде менә олылар әдәбиятыннан дип әйтик инде, кемнәрне тагын куяр идегез? Кайсы спектакльләрне? Кайсы әсәрләрне? Безнең хәзер мин куркам атарга, хәзер мин атармын да башкалар куйраннарса. Алайса бу сорауны төшереп калдырабыз. Алайса ниләр язасыз? Сез бит әле драматург. Минем уйлавымча сезнең башта барыбер инде әсәрләр, кешеләр, характерлар, образлар кайнап тора торгандыр. Хәзерге вакытта иң ахыргы язган әйбер дип әйтергә кирәк, ул менә яңаттар пьесасына чыкты. Шия тавы дигән пьеса бар иде. Ул инде тирән драма булырга тиеш, белмим ничек килеп чыккандыр. Бу гаилә драмасы, анда мистика белән дә әзрәк бәйле һәм ничектер заказга язулар күп, үзең теләгәнне бик сирәк язырга була, чөнки ул вакытны күп ала бит инде барыбер тормышында алып барырга кирәк. Шуңа күрә бирдә мин шул соңгы әсәрне атарым Шия тавын. Бу мин бик яратып һәм теләп яздым бу әсәрне. Һәм күңелемә рәхәт алдым. Гомумән мин әзрәк язмыйча торсам, бер нәрсә эшләмәгән кебек хис итәм үземне. Көннәр буена нәрсәдер анда спектакль куйсам да, башка бер эшләсәм дә, язмасам, менә мин эшләмәгән кебек миңа. Шуңа күрә язмыйча тормыйм, Аллаһка шөкер, хәзер менә Мәскәүдә Коръән уку бәйрәме булырга тиеш, апрель аенда шуның сценарийын эшлибез. Тагын анда Камал театры өчен менә пьеса язырга тиеш мин хәзер. Инсценировкалар менә Чаллы Курчак театры өчен Виктор Гюгоның «Отверженный» романынан Гаврош әсәрен. Ну, бик күп инде. Эш күп, Аллаһка шөкер. Эш бар, эш булып торуы бик мөһим инде. Менә кино сәнгатенә килгәндә, сез бит әле анда да бераз катнашкан идегез. Мин хәтерлим Бибинур киносындагы образыгызны. Мин белмәгәннәре дә бардыр әле. Күңел тартамы менә ничектер? Хәзер бит инде бу модага кирип китте. Кино без уйнауын мин берничә кинода дим, син күренеп киттем дип әйтергә. Иң зурысы шул Бибинур сез әйткән. Ул без укып кына бетергән иде, профессиональ артист юлына баскан гына икенче шулай килеп чыкты. Без анда шундый бәхет тәте дә безгә. Әйе. Хәйберсе. Ничегенде син үзең иләнешергә тәкъдим иткән буласың, үзең үзә дә белмисең. Ират, сен ул иң мөһиме түгел. Нәрсә мөһим? Нәрсәме? Күрсәтергәме? Күрсәтергәме? Синең колакларың тырпайган. Нәрсәме син? Бар түгелме? Була ярамый. Яхшы түгел, син Зөһрәгә әйләнергә вәгъдә иткән. Зөһрәгә. Әйләнергә Зөһрәгә. Мин армиягә кадәр тилидем, хәзер аңладым. Аңлыйсыңмы? Мин син дурнагын уйлыйм да. Син, әйтим. Мин ничек караганын күрдем бит. Бер кашанда карамадым. Юк. Әллә яратмыйсыңмы? Яратам. Соң шулай булгач. Юк, була ярамый, кагылма миңа. Ярамый. Кем күрсен? Без монда юк иде. Кем күрер? Аллаһ Тәгалә. Тәгалә. Кирәк булса мин Аллаһ Тәгалә каршында әйтәм. Мин Бибинурны яратам. Син, әйт инде. Мин шунлап, мин иләргә зер. Бибинур, ник дәшмисең? Әйтә. Шуннан соң әле булды, минем сценарийларымда төшерделәр, Илшат Рәхимбай төшергән театр турында хыялый әсәрне ышанмыйм дигән, не верю.
Аннан соң тагын Мулла киносценарийн Туфан абыйның пьесасы нигезендә мин киносценарий итеп эшләгән идем Марат Әхметшин белән. Аны төшерделәр. Тагын тәрҗемәләр эшләгәнем булды. Һәм хәзер дә ниндидер башланган кинопроектлар бар, күбесенчә мин анда сценарист буларак. Монысы да бик әйбәт. Кино дөньясы ул камера белән нидән генә тормый, актерлардан гына, ул әдәби материалда бик мөһим. Ярар, инде менә күргәнебезчә бик киң шушындай иҗади эшләр белән кайнап яшисез. Шушына Ходай Тәгалә аермасын, сезгә илһам бирсен, тырышып эшләргә. Һәм әлбәттә инде сабыйларыбызны сөендереп, Курчак театры дөньясында алга алып барырга. Амин. Амин. Рәхмәт гүзәр. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта драматург һәм режиссер, Татарстанның атказанган сәнгатьчелеклесе Илгиз Зәйниев булды. Аның белән сау булашабыз, тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.